Sensiz, Борис Фарукович, sensiz, Василий Абдулгаязович, татар эшмәкәрләре, милләттәшләр, мин бик шат. Мин үзем Казан кызы. 2009 елда Казан финанс-экономический институтны бетердем. Мин маркетолог. Безнең укытучылар анда бик әйбәт иде. Безне бизнеска безгә юнәлеш бирделәр. Мин студент вакытта ук эшмәкәр булып беренче адымнарымны ясадым монда Казанда. Ләкин мин үземнең ирем белән таныштым киләчәк. Ул Мурманскта хәрби булып хезмәт итә иде. Аңа кияүгә чыгып, без күчеп киттек. Хәзер инде без Мурманскта 13 ел торабыз. Әйтеп китмәдем әле. Монда Казанда эшмәкәр булып эшләгәндә, күңелемдә зур бизнесвумен булырмын дип хыяллана идем. Ләкин кияүгә чыгып киткәч, үземнең хыялларымны тегендә Мурманскка алып киттем. Шулай итеп, Мурманскта без инде 13 ел торабыз. 2 кызыбыз бар. Аларны ничек итеп, дөрес итеп татар менталитетын бирергә дип уйга килдек. Чөнки андагы менталитет безгә берничек тә туры килми. Шуның өчен без иң беренче үзебездән башларга булдык. Үзебез өйдә татарча сөйләшергә, татар милли ашларын пешерергә, кызларга, үзебезнең кызларыбызга өйрәтергә, безнең гореф-гадәтләрне аңларына сеңдерергә бик тырыштык. Шулай ук дин буенча да иң беренче үзебездән башладык, иң беренче үзебез укып, аларга үрнәк бирергә тырыштык. Алар инде безнең диндә бик яраталар. Үзләрен мәктәптә үзләренең позицияларын высказывают, в хорошем смысле. Шулай ук Якташ, безнең Мурманскта Якташ иҗтимагый оешмасы бар. Без анда шул оешмасы составында без сабан туйлар үткәрәбез, төрле утырышлар үткәрәбез. Василий Абдулгаязовичка зур рәхмәт. Безне төрлечә безгә булыша, безгә артистлар җибәрәсез. Моральная поддержка немаловажна. Шулай ук безнең шәһәрдә Тумпаров Анвар Ибрагимович, ул безнең герой Мурманска дип әйтим инде. Ул атом флотының ремонтный базасын с нуля до конца торгызган. Ул хәзер инде исән түгел. Менә атом флотта Василий Абдулгаязович безгә булышты. Памятная доска. Истәлек тактасын куйдырдык. Шулай итеп, хәзерге вакытта мин инде эшмәкәр, минем кондитерский цехым бар. Без тортлар, бәлешләр, чәк-чәк баллы әйберләр әзерлибез. Аларны рестораннар, кафелар аша реализация итәбез. Күбесенчә процессларны без кул эше белән эшлибез. Бу
бик авыр, шуңа без хәзер җитештерү җиһазларын булдырырга булдык. Промышленное оборудование закупить хотим. Тәрҗемә итәм, шул читен сүзләрен, бу сүзләрне. Һәм хәзер безнең һәрбер кайбер әйберләрне декларация итәргә булдык. Мармелад, бизе, шәкшәк кебек позицияларны без сетьлар аша сатырга җыенабыз. Сүземне йомгаклап, сезгә барыгызга да рәхмәт, игътибарыгыз өчен. Вазиф Гаязович, рәхмәт. Бик рәхмәт, Лилия ханым. Шулай милләте булып калган өчен Мурманскка кайткачтан Халәҗевизгә бездән кайнар сәлам. Менә җәмәгать шулай Мурманскка барып, югалмыйча, татар булып калып, гаиләсенә татарча өйрәтеп, дингә кереп, безнең оешма белән эшләп, һәм инде үз тормышында булган хыяллыкка, эшмәкәрлеккә кереп китеп, бүген көндән дә 4 кеше эшли, һәм 5-сен алабыз дип үзе дә эшли. Менә шулай әкренләп кенә кереп китеп, агрессивны барып, бу хактан да хатыбыз өчен, Мурманск өчен Заполярье бит инде. Шуңа күрә менә бу хактан да безнең горурлык һәм милләтнең менә шундый кешеләре күбрәк булса, без бөтен яктан да түгәрәк булырбыз. Шуңа күрә Лилия ханым, сезгә бик зур рәхмәт. Аллаһ насыйп етсен эшегездә уңышлар. Шулай табышлы да булыгыз, гаиләдә бәхетле дә булыгыз. Бик зур рәхмәт.